Барлык галемнәрне bütün дөньяны юктан бар кылып, тәрбияләп, нигъмәтләндереп, адәм балаларына иксез-чиксез нигъмәтләрен биреп, миңа шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Ахыр заман пәйгамбәре, безнең сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва салламга күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез туктаусыз һәр вакытта ирешеп торсалар иде. Һәр вакытта җәмәгать менә шушы вагаз, җомга вагазы булсын, башка вакытлардагы вагаз булсын, иң беренче Аллаһ Тәгалә безгә әмер итә тақвалык сыйфатына ия булырга. Эй Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, без сиңа хәтле җибәрелгән пәйгамбәрләргә дә һәм синең ашада, сиңа да, синең ашада әмер иттек bütün кешеләргә тақвалыкка ирешергә ди, әмер итәргә. Менә бу безнең җәмәгать максатыбыз, тормышыбыздагы максат тақвалык. Тақвалык булган очракта адәм баласы кытылачак. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ман яттақиллаһа ядж'ал лаху махраҗа ва ярзукху мин хайсу ла яхтасиб." Әгәр берәү Аллаһ Тәгаләгә тақва булса, кирәкле вакытта, кирәк урында, кирәкле вакытта, моментында искә төшереп, харамнан тыелса, һәм кирәк вакытында Аллаһдан куркып, газабыннан куркып, аның фарызларын үтәсә, бу кешегә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Мин анарга ди, авырлыктан, мәшәкатеннән чыгарга юл күрсәтәм ди, юл ясыйм ди. Һәм үзе уйламаган, исәпләмәгән җирдән китереп чыгарам ризыгын ди. Ул уйламаган җирдән, бөтенләй исәпләмәгән җирдән ризыгын бирәм ди. Әгәр дә минем ризалыгым турында уйласа, хәтта үзенә бик авыр булса да, менә шушы эштән баш тарту. Бер төрле харам әйберне күз алдына китерегез дә, җәмәгать, менә шушы харамнан баш тарту бик авыр булса да, анардан баш тартса ди, Аллаһ ризалыгы өчен, бу кешегә авырлык, мәшәкатьтән чыгарга юл күрсәтермен ди. Һәм бер хадис бар, җәмәгать, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның Имам Ахмед китергән хадистә, хадис сахих, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям bir бәдәвинең кулыннан, ике кулыннан тотып әйтә: "Иннәкә лән тәдәгә шәйъән лилләһ" ди. Әгәр дә син берәр әйберне ди, Аллаһ өчен калдырсаң, Аллаһ өчен калдырсаң. Монда җәмәгать әле ачыктан ачык харам әйбер турында да сүз бармый. Әлбәттә инде харам әйбер беренче чиратта калдырырга кирәк. Аллаһның ризалыгын өмет итеп бер әйберне калдырсаң ди, бәддәләкәллаһу ләк, сиңа алмаштырыр шушы әйберне Аллаһ Тәгалә, ма хуа хайрун ләкә минһу. Син нәрсәне аның ризалыгын өчен калдырдың, шушы әйбергә караганда хәерлерәк булган әйберне сиңа бирер ди Аллаһ Тәгалә. Шушы калдырган әйбергә караганда хәерлерәк булган әйбер белән алмаштырыр сиңа ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә ди. Менә җәмәгать, Юсуф алейхиссалам патша сарайында, патшаның хатыны
Аны зина кылырга кызыктырган вакытта Аллах ризалыгын үмит итеп баш тарткач, Аллаһ Тәгалә аны бираздан Мисырның патшасы кылды. Хәтта төрмәгә утыртсалар да, төрмәгә утырту белән янау һәм төрмәгә утырттылар да, Юсуф алейхиссалам төрмәдән чыгып патша дәрәҗәсенә күтәрелде, Мисырның, Египетның патшасы. Аллаһ Тәгалә вәгъдә кылса җәмәгать, ул вәгъдәсендә торучы. Ләкин Аллаһ Тәгалә сине бераз әзрәк минем ризалыгым өчен баш тарттым икән бу әйбердән дип әйтеп, бераз сыный баштан. Шушы сынауны узганнан соң Аллаһ Тәгалә сине югары дәрәҗәгә күтәрә. Бу җәмәгать җиңел әйберләрдән түгел. Җиңел әйберләрдән түгел. Сад сүрәсендә Сөләйман алейхиссалам турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Анарга бирелде ди атлар ди. Тәфсир кылучылар хәтта бу атларның канатлары барлыгында әйтә. Канатлы атлар. Тыпырдап тора торган атлар җәмәгать, тиз йөгерә торган. Һәм күз алдына китерик, әгәр канатлары да булса, алар нинди тизлек белән йөгерәчәкләр, очып йөрәчәкләр. Шушы атлар белән җәмәгать мәшгуль булып, Сөләйман алейхиссалам адәм баласы бит. Мәшгуль булып, кояш уфукта югалгынчыга хәтле ди, алар белән мәшгуль булды ди. Кояш батып килә, икенде уза. Шушыны күреп, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә: "Фатафиqa масхан bis-суqi wal-a'naq." Аларның ди муеннарыннан һәм аякларыннан сыпырды ди. Ягъни тәфсир кылучылар әйтә, атларын курбан итә. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен шушы малдан, шушы байлыктан баш тарта. Аллаһ Тәгалә биргән шушы байлыктан икенде намазын кичектергәннәре өчен. Бу җәмәгать минем сүз түгел, бу тәфсир кылучылар ул атларны курбан итә ди. Ягъни алардан баш тарта. Инни ахбабту хуббал хайри ан зикри рабби дигән. Сөләйман алейхиссалам. Раббым Аллаһны зикр итүгә караганда, шушы дөнья малын ди ярата төштем ди, әдәмчелек белән. Һәм шушының өчен тәфсир кылучылар әйтә: Аллаһ Тәгалә анарга монардан яхшырак булган нәрсәне бирә. Нәрсәне? Җил. Йомшак кына иттереп күтәреп, үзе теләгән җиргә алып бара торган җилне буйсындырдык ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Карый Аллаһ Тәгалә, бу минем ризалыгым өчен нәрсә эшләр икән? Менә бүген иртә белән торып, тәһарәт алып барыр микән мәчеткә? Һич югы җомга көнне. Иртәнге намазга. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтә, иң хәерле намазлар ястү һәм иртәнге намазлары. Шушы намазларда ди иманнары нык булган кешеләр генә катнашырлар ди. Калдырасың җылы иңне, җылы түшәкне, чыгып китәргә кирәк. Аллаһ ризалыгы өчен. Нәрсә бирәм миңа сиңа моның өчен Аллаһ Тәгалә? Билгесез җәмәгать. Бәлки ул сине көтеп тора торган бер бәла казадан саклар. Белеп булмый. Аллаһ Тәгалә сиңа иртә белән намазга барып кайткан җиреңә миндәр астыңа берәр янчык алтын салып куя димәгән. Аллаһ Тәгалә җәмәгать сиңа нәрсә биргәнен белеп булмый. Чөнки нәрсә дип Пәйгамбәрбез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям? Әгәр белсәләр ди шушы ике намазда ди нәрсә барлыгын, белсәләр, алар җәяүләп түгел, алар үрмәләп килерләр иде ди җәмәгать. Менә моны Пәйгамбәрбез хәзер әйтә. Менә безнең каршыбызда Пәйгамбәрбез хәбәр итә моны. Менә без аны аның авызыннан тыңлаган кебек тыңларга тиешлебез. Абдулла ибн Умар нәрсә дип әйтә? Умар ибн Хаттабның улы. Әгәр ди без ди иртә белән ди
hem de keçki yestü namazlarında de birer kişini yuvaltsak, yani biz onu kurmesek de, biz ol kişi hakkında naçar oylay başlaydık. İza faqadna ar-racula fi salati al-isha'i wal-fajr asa'na bihi zan. Biz ol kişi hakkında da naçar oylay başlaydık. Bulay cemaat kişi hakkında naçar oylarga koşmuyor Peygamberimiz. Lakin Peygamberimiz şu iki namazını ölçev ittirip kitire kişiye beya bir için. Şu iki namazını ölçev itip kitire. Şuna göre yokkağına Yahudlerinin öz vaktında premier ministri mine Müslümanlar Cuma namazına kirip tulalar mescitke. Onlar bizni jing almayacaklar diye baribir diye. Eğer dedi alar diye irtebelendi, tırıp diye ilerinden, tüşeklerinden ayrılıp Allah rizalığı için diye kiletiran bulsalar Cuma'ga kilgen kibik. Mine şol vakitte jingerler diye. Bizni diye. Alar hazırgısı vakitte küçsüz diye. Çünkü alar Allah rizalığı için tüşeklerinde kaldırırga tilemiler, illerinden çıkarga tilemiler diye. Bu onun sözü cemaat. Kaldırdın iken Allah rizalığı için bir eybirini Allah Teala almıştırır sana di ikinci eybir bilendi. Yaxşırak eybir bilendi. Mine misal getirdik Kur'an'dan. Bular ilik bulgan haller. Yusuf aleyhisselam bilen bulgan hal. Süleyman aleyhisselam bilen bulgan hal. Bular Kur'an'da Allah Teala getirgen en zor gibretler. Medine şehrinden, Mekke şehrinden Medine şehrine köçüp gittiler Müslümanlar. Gailelerin kaldırıp, balaların kaldırıp köçüp gittiler din için. Allah Teala nerse bilen almıştırdı onlarga. Onlarga bütün dünyanın baylığını açıp berdi. Hoca buldular jirge. Mekke'den Medine'ye köçüp gittiler. Allah rizalığı için. Kaldı bütün baylıkları şuşunda. Mekke müşrikleri konfiskasyon edildiler malların. Kaybirlerin hatınları kaldı, balaları kaldı. Allah rizalığı için gittiler köçüp. Din için. Hem Allah Teala onlarını köterdi, bütün dünyaya tanıttı. Bosa Peygamberimizin cemaat tırmışından. Hazırgısı vakitte mene bir misal getiresim kele şu hadiske. Mını cemaat hazırgısı vakitte bulgan hal ikenligin sizge жеткіресім келе. Bu hazırgısı vakitte bulgan hal. Marokko'dan bir yigit Amerika'ya varıp işke urnaşa Müslüman yigiti. Köresi cemaat anda targovi centerlar var. Büyük etaşlar, nibaskriyop deb eyteler. Onda mine cemaat lifttan mingen vakitte bir uzak vakitlar oza. Şu yigit kişiler bilen liftka otura. Kişiler kire tıralar, çıga tıralar. Ahırdan mingen vakitlarında bir hatın kız bilen üzegine kola. Bir hatın kız bilen. Hatın kız kirgenin körüp, şu yigit qaraşın kırıga bırıp, oska qarab tıra başlı cemaat. İkevden ikevgine mineler iske. Allah Teala nerse dey? Kul lil mu'minine ya'uddu min absarihim. Ey mümin, ey Peygamberim eyt. Mümin Müslümanlarga qaraşların alsınlar, qaramasınlar tikelip hatın kızga dey. Çünkü cemaat en birinci özünüz bilesiz küs qaraşından başlana. Küs qaraşı bulmasa zina degen bir bulmasaydı. Bular ikevden ikev. Kırıga qarab bara. Hem lift kilip toktağaş ikisi de bir etajda çöler. Meneler mi çöler mi? Hem çıkkandan soň şu hatın eyte gajeplenip hem liftde vakitte biraz şiklene başlı ikevgine kalgaç. Çünkü cemaat Amerika'da hatın kızga hücum etü küçlevler bik iş.
Нишедер секунд сайын кабатланып тора торган әйбер. Мында бу хатын-кыз күзәтә бөтенләй бүтән әйбер. Кырыйга карап тора һәм аска карап тора. Чыкканнан соң әйтә, гарьләнепме бу яшь егеткә әйтә, нишләп син миңа карамыйсың ди. Гадәттә хатын-кызга карау. Бу ирәнгән, гадәтләнгән. Ник карамыйсың, әллә мин ямсызмы дигән сорау бирә. Җәмәгать, бу егетнең җавабы белмим ди. Күрмәдем мин сине ди, ямсызлыгыңны да, матурлыгыңны да ди. Ничек күрмәдең ди, син миңа күтәреп тә карамадыңмы ди, әзгенә ди. Юк, мин сине сыйфатлап бирә алмыйм ди. Кемсең син, ни өчен шулай? Динем ислам дине. Аллаһ Тәгалә ди, ят хатыннарга карап ләззәтләнергә рөхсәт итмәде. Нинди дин соң ул ди? Нинди дин ул шундый? Хәтта караудан да ди, сине тыя торган ят хатыннарга. Монда бит ди, ябышырлар иде хәзер ди, сиңа ди. Бәйләнерләр иде ди миңа ди. Минем динем ислам дине ди. Шуннан соң әйтә, минем ди бик күп ди ширкәтләрем бар, ягъни компаниялар бар ди, бу бай хатын. Мин үзем генә ди, әтием үлде, әнием үлде, әтиемнән мирас булып калды миңа шушы аның бөтен байлыгы ди. Мин ди үземә ди ышанычлы кеше таба алмыйм ди ир ди. Минем байлыгыма гына кызыгып кияүгә чыгарлар дип куркам ди. Мине ди хатынны калмыйсыңмы ди. Юк ди. Ник? Чөнки син христианка. Мөселман динен, ислам динен кабул итсәң алам. Ислам динен кабул итәсеңме? Кабул итәм, нәрсә эшләргә кирәк аның өчен ди. Ислам центрына барып, баштан гысел алып, аннарысын шушында барып, шәһадәт кәлимәсен әйтергә, ягъни публикада. Булай гына түгел. Ислам динен кабул иттем дип, ашһаду ан ла илаха иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулуху дип әйтеп. Ризалаша җәмәгать. Һәм өйләнешкәннән соң карагыз җәмәгать нәрсә килеп чыкты күз карашын алганнан. Бу хатын әйтә, мин сиңа ди, мин ди хатын-кыз буларак бөтен әйберне, бу эшләрне алып бара алмыйм. Сиңа тапшырасым килә ди, бөтен байлыгын. Ничек син миңа бөтен байлыгыңны тапшыра аласың ди? Җәмәгать, хатын шушы вакытта әйтә. Бу хатын әйтә, мин ди синең белән ялгыз калган вакытта лифтта курыккан идем ди. Ләкин син миңа ят кеше булуга карамастан синең муамәлеңне күреп, мин үземне куркынычсызлыкта хис иттем ди. Синең яныңда ят кеше булган вакытта. Менә инде син минем ирем булгач ди, ничек мин сиңа ди ышанмыйм ди, үземнең байлыгымны ди. Мин үземне ди хис иттем ди, куркынычсыз урында дип синең яныңда. Син миңа ят кеше булган вакытта ди. Бу мал ди, мин сиңа ди малымны ди бергә ди курыкмыйм ди, чөнки син ышанычлы кеше ди. Күрәсез җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә нәрсә ди? Күз карашларын алсыннар ди. Хатын-кызда ышаныч уята нәрсә? Бу кешенең җәмәгать куркынычсыз кеше икәнлегендә. Мөселман булган вакытта алар күрәләр мөселманнарны, алар кырыйга борылалар, аяк асларына карыйлар. Ягъни бу ихтирам. Һәм бу ихтирам шушы күз карашын харам булган, күз карашын алганга күрә Аллаһ Тәгалә анарга нәрсә насыйп итте? Нинди уйламаган җирдән миллионер бер хатынны насыйп итте җәмәгать. Матур булган, шибәр булган хатынны. Бу җәмәгать хәзергесе вакытта булган хәл. Аны зур галимнәр сөйле, шейхлар сөйле бүгенгесе көндә.
Bu cemaat bir misal, tağın bik köp misallar var. Eğer cemaat Allah Teala bizge yerdem etsin desek, iseplemegen orunlardan Allah Teala ite siz de minim rizalığım için min koşkanlarını minim içinde işlegizdi. Tıyganlarımdan de tıyılığızdı. Kişiden korkup tügül. Kimdir seni çakırganga köre tügül. Seni mesela anda okurga çakırganga, namazga çakırganga, namaz okurga indegenge, nindi de bolsa bir yaxşılıkka çakırganga köre tügül. Yaxşı tügül bitinde tыңlamasam dep etip tügül. Allah rizalığı için eğer de toptaysın eken bir haramdan, yaki Allah rizalığı için farzını, veciplerini, sünnetlerini eğer ütiysin eken Allah rizalığı için, bu vakitte men sizge de almaştıram de üzügiz de uylamagan, iseplemegen orunlardan getirip çıgaram üzümnün de yerdemlerimni de. Şoňa köre cemaat Allah Rabbimiz Ganiyun Hamid, ol bay hem maktawlı. Ol bizning köngüllerimizni bilip turuvchi. Eng muhimi bizning niyetimiz. Allah Rabbimiz barbizga da şoşunda jyylgan, şoşunda kelgen kardeşlerimizge şın magnasında takwalardan bolup, özünün rizalığı turunda uylap, özü koşkanlarını ütep, tıyganlarından tıyılıp, özünün yakın, siyikli bendeleri bulup yaşavlarını barbizgadan nasip kılsaydı. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم السميع الدعاء